Kastamonu'da. Heyde, heyde, heyde. Kimdir anda kimdir anda pışıldap degende есете Платота борсота бізге сәхнәгә Рёк шулай шул безнең бишәү Берсе бер якында бер Питер тирәсе Ромычеве сезиске дуслар даирәсендә Бу Андрей, Юра, Влад, Антон һәм Миша Яшьләр язсын һәм көрәш рухы хаким булсын Тик бу рыцарьләр бер-беренә күзләрен генә тырнамасын Шунда безне алмаштырыр кешне табылыр Тик карагыз малайлар үз исерик рамсыгызны Миндә телне исереп элек турадым Иләк аша узды хәзер ихтибар Мине маньякари пиратларын кебек иде Дөньяны бак күк яулап алу бит Ходай күрә заллар һич буш булмас